Кунак ашы кара каршы ди татар халкы. Әлеге мәкаль хәтта үзбәкләргә дә хас. Күптән түгел генә Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры Үзбәкстанның Ташкент шәһәрендә эшлекле сәфәрдә булып кайтты. Шул уңайдан без, әлбәттә инде, үзебездә көтеп алган кунакларыбызны сезнең белән таныштырырга әзербез. Алар Үзбәкстанның Хәмзә исемендәге Милли академия театры директоры, Үзбәкстанның ат казанган артисты Фәтхулла Мәсудов һәм үзебезнең татар үзбәге дип әйтергә дә була, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының оркестры җитәкчесе Фуат Әбүбәкеров. Исәнмесез, хуш килдегез. Хуш килепсез. Әссәламү алейкум. Ва алейкум әссәлам. Нинди спектакльләр белән килдегез? Yana bir bor assalomu alaykum. Biz O'zbekiston Respublikasi Toshkent shahridan 104 yoshga kirgan Otaxon teatr, O'rta Osiyodagi eng katta ulug' teatr, O'zbek Milliy akademik drama teatri, 22 ta ijodkorlardan iborat bo'lgan delegatsiya bilan birga ikkita spektakl bilan tashrif buyurdik. Kechaning birinchisi bo'ldi. Ul Әрқабилнең язмыш сынавы. Бүген Алла бирсә Чыңгыз Айтматовның Анам кыры, иртәгә дә шул ук язмыш сынавы спектакле. Ha, shu bilan endi bilasizmi, bizni bu Tatariston Respublikasida eng avvalo men Allohga shukronalar, hamd va sanolar aytaman. Bizni shu do'stligimizni o'zbek va tatar xalqini, O'zbekiston Respublikasi va Tatariston Respublikasini yana ham bir-biriga do'st bo'lishida, do'stligimizni mustahkam o'rnatilishida bizga nasib qilgan Allohga hamd va sanolar, shukronalar bo'lsin. Amin. Va ilohim O'zbekiston Respublikasi prezidenti muhtaram Shavkat Miromonovich Mirziyoyev va Tatariston Respublikasi prezidenti muhtaram Rustam Nurgaliyevich Minnixanov mana shu ikkita aziz yurtboshimizga ikkita xalq nomidan ham tashakkur aytaman desam to'g'ri bo'ladi ilohim, chunki ikkita davlatni, ikkita xalqni, ikkita millatni bir-biriga do'st bo'lishida bularning ham xizmati juda katta. Hozir O'zbekiston davlatimizni qalb eshiklari ochiq. Butun dunyoga ko'p mamlakatlar bilan do'stona aloqalar qaytadan tiklandi va shu bilan birga mana Tatariston Respublikasiga kelib, qolaversa Tatariston Respublikasi Qozon shahri Al-Askar Kamal teatrini kelib 3 ta spektakl bilan bizda gastrolda bo'lishi bu biz uchun ham katta bir baxt. Бақсаң, ике театрның дуслыгы инде ул күптәннән бар. Татарстан артистлары инде гасыр башында ук Үзбәкстанга, Ташкент шәһәрендәге Хәмзә театры белән эшлекле сәфәр алышканнар. Хәтта безнең татар артистлары сезнең театрда да эшләүчеләр бар, сезнекеләр дә безгә кунакка килгән. Сез үзегез икенче мәртәбә Казанда, ә коллектив 22 кешелек коллектив, сез әйттегез, беренче мәртәбә. Коллектив ничек кабул итте Казан шәһәрен? Чөнки сез инде 2 көн Казанда. Беләсезме, mana kecha aeroportdan kutib olishni o'zida biz tatar xalqini, Tatariston Respublikasini mehrini, muhabbatini, O'zbekistonga bo'lgan yuksak hurmatini ko'rib boshimiz osmonga yetdi. Bunaqa tantanali kutib olish va shu bilan birga men Tatariston Respublikasi Madaniyat vaziri Iroda Hafizyanovna Ayupovaga va Al-Askar Kamal teatrini badiiy rahbari, bosh rejissyor Farid Rifkatovich Bekchentayevga, teatr direktori meni do'stim Elfir Elshadovich Yakubovga va mana yonimizda o'tiribdilar hurmatli shu teatrni dirijori Fuat Hamidovich Abubakirovlarga o'zimizni tashakkurlarimizni aytamiz va Qozon teatri Al-Askar Kamal teatrini barcha ijodkorlariga. Bizni teatr aktyorlari juda xursand. Kecha kutib olishdan, keyin munosabat, samimiy, ko'zda mehr ko'rinib turibdi. Biz ham katta bir mehr bilan Tatariston Respublikasiga, tatar xalqiga katta hurmat bilan keldik. Biz azal-azaldan ota-bobo bo'lib kelganmiz. Azal-azaldan qarindosh urug', do'st bo'lganmiz. Bir-birimizni tilimizni tushunamiz. Tilimiz yaqin. Shulay. Qalbimiz yaqin. Чыннан да, менә хәтта тәрҗемә итергә дә кирәк түгел, бөтенесе дә аңлашыла. Фуат абый, сезгә дә соравым бар. Кичә беренче спектакль үтте. Тамашачылар арасында күбрәк кемнәр иде? Татарлар идеме, үзбәкләр идеме? Мәсәлән, мин үзем 12 кеше алып килдем. Сатып алып билетларны. Шуңа күрә әйтәсем килә, татар диаспора дип әйтмим даже. Наманганда булдым. Рәхмәт миңа дусларга, машина яллап миңа тантана рәвешендә, урыс әйтмешли, почти сопровождение белән Наманганга барып кайттык. Безнең Фуат әкә, инде өстәп әйтәсе килә, тамашачылар өчен дә 18 яшендә Үзбәкстанда ташлап китеп, инде күчеп кайтыпмы? Менә кайсы дөрес? Һәм менә сиңа ике туган як дип әйтергә дә кирәк, Татарстан да үзенеке, Үзбәкстан да үзенеке. Һәм ничә елдан соң сез кабат Ташкент шәһәрендә һәм Наманганга, туган шәһәрегезгә кайттыгыз? Чөнки әтинең васыяте бар, 6 баланың берсе генә Казанга кайтса, Сәйдәш әти йөргән урамнарда, Сәйдәш уйнаган радио комитетының оркестрында, ул шунда уйнаган, театрда, менә шул идәннәрен таптап, бер генә баласы булса да, менә риза канәгать булыр иде ул. Минем шундый дәрәҗәгә менүемә әтинең дә бик зур өлеше бар. Васыятыгыз дигәннән, әле әтиегез Үзбәкстанда, Наманганда җирләнгән, әниегез мәрхүмә Казан шәһәрендә җирләнгән. Менә шул бер-берсенең кабер туфрагын алыштыру турында да инде күчтәнәч итеп алып бару дигән сөйләп үтегез әле, Фуат абый. Ул бик дулкынланыш минутлар булды. Мин ул турыда күптән уйлап йөри идем. Әнинең китәр алдыннан әнинең каберенә барып, шуннан бераз гына туфрак алып, укып догаларымны әнидән рөхсәт алып киттем. Бара алсам барырмын, бара алмасам. Бер көн буш иде. Шул көн эчендә рәхмәт хуҗаларга машина биреп мине теге перевал аша Наманганга алып барып, Наманганны яңадан миңа күрсәтеп, Наманган үзгәргән, мин йөргән урамнар юк, мин укыган мәктәп кенә калган, хәтта училищесы да юк, музыка училищесы. Бардыңызмы, мәктәпкә бардыңызмы? Бардым. Бардым, укыган мәктәбемә. Ул Ленин исемле иде, хәзер бернинди исем калмаган. Чөнки кыскасы ул минутлар минем өчен бәхәссез. Монда килдем, фотоларны 4 апама бер энекәшемә күрсәткән, җылашып утырдык. Чөнки шундый тәртиптә әтинең кабере, шундый каралган, әтине бик яратканнар, виолончелист, бөтен татар җырларын, бөтен туйларда, ни кыскасы ул Наманган диаспораның старостасы булды дип әйтсәм, бернинди ни. Хәзер дә көтәләр, көтәләр, көтәләр. Аралар өзелмәсен, чыннан да аралар өзелмәсен. Амин, шулай булсын. Үзбәкстанда халык театрга яратып йөриме, үз итәме? Беләсезме, hozir O'zbek Milliy Akademik Drama teatri mana bu yil 9 ta chet davlatga chiqadi. Xudo xohlasa 9 marta. Bu aytmoqchimanki, bu yil 2018-yil shaxsan O'zbek Milliy Akademik Drama teatri uchun juda katta bir yutuqli yillardan bo'ldi. Endi bilasizmi, bir paytlar chet davlatlarga chiqishlar biroz cheklanganroq, imkoniyatlar kamroq bo'lar edi. Mana hozir muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev shunaqa katta bir erkinlik, katta demokratiyaga yo'l ochdi, Xudoning qudrati bilan. Bu har bitta teatrni rivojlanishi. Masalan, bizda muhtaram yurtboshimiz har bitta teatrga do'stlar klubi tashkil qildi. Bu homiylar belgilab berdi. Teatr davlat tarafdan katta g'amxo'rlikka olingan, davlat rahbarini, davlatni bag'rida biz. Lekin qo'shimcha har bitta teatrga homiy belgilandi. U homiy teatrni butun moddiy texnika bazasidan tortib, ijod, repertuar, teatrning ahvoli, bino hammasini yuqori saviyada turishi uchun katta e'tibor bo'ldi. Men aytmoqchimanki, endi hozir bizni kuzatib turgan tatar xalqiga, bizni do'stlarimizga, otalarimiz, onalarimiz, aka-uka, opa-singillarimizga biz O'zbekiston davlatidan iliq, qaynoq salom yetkazib keldik va biz Xudo xohlasa hali ko'p Tatariston Respublikasi bilan bordi keldini abadiy bo'lishini men xohlayman, Xudodan tilayman. Va biz hozir mana teatrda ko'rsatilayotgan spektakllarga ham bizni aziz tataristonlik do'stlarimizni, qadrdon aziz tatar xalqini ilohim taklif qilamiz spektakllarga. Va endi yana bir tarafi biz Qozon shahri Galaskar Kamal teatri bilan birgalikda shaxsan Elfir Elshadovich teatrining direktori bilan va Farid aka Rifkatovich bilan gaplashib oldik. Har yili 2 yilda bir marta biz, 2 yilda bir marta bular kollektiv bilan, jamoa bilan spektakllarga bordi kelish niyati bor. Alloh bersa. Hurmatli tomoshabinlar, barida anglashildi. Sizni O'zbek Milliy Akademiya teatrining direktori Fathulla aka spektakllarına chaqirib qola. Bugun Chingiz Aytmatovning Onam qiri spektakli, ertaga Qo'shqar Narkabilning Yozmish sinovi spektakllari hali sizning ko'ruv mumkinligi bor. Sizning tilaklaringiz 2 yilga bir aralashib, ko'rishib turib tilagi amin degan soatga to'g'ri kelsin. Fuat abi, shopanig'iz jili taningizda tursin. Amin, shulay bo'lsin. Qo'noqqa kelgan uchun bek zo'r rahmat. Fathulla aka, biz Toshkent shahrida bo'lganda qo'lingizda ko'tarib yuritgan uchun tag'in bir martaba bek zo'r rahmat sizga. Rahmat. Һәм кунакларыбыз өчен әйдә татар җыры яңгыратыйк әле. Шулай, бездә кунакта Үзбәк милли драма театрының директоры Фәтхулла Мәсудов һәм Татарстанның ат казанган Татарстан халык артисты, гафу итеп, Фуат Әбүбәкеров иде. Кунакларыбыз белән саубуллашабыз һәм аларга бүләккә сезгә дә шулай ук җыр яңгыратабыз.